Абдулла Тукай татарлар өчен генә түгел, башка төрки халыклар өчен дә иң бөек шәхес, иң бөек шагыйрь. Чөнки әле революцияга кадәр дә безнең татарлар революциядан соң да башка төрки халыклар белән аралашып яшәп, Тукайыбызны аларда Тукай шигырьләрен аларда таратып, Тукай белән таныштырып, безнең татар мөгаллимнәребез башка төрки халыкларны укытып йөргән. Мин ни өчен әйтәм моны, педучилище бетергәннән соң Кыргызстанда укытып йөргәндә, андагы хәтта казах, кыргыз, үзбәк кешеләренең дә Тукай шигырьләрен яттан белүен үзем ишетеп, үзем күреп кайттым. Шуңа бик горурланып кайттым. Тукай минем өчен ул тагын бер яктан бик якын, чөнки безнең Чистай кызын сөеп йөри бит ул. Аның сөйгән кызы Чистайныкы була. Бәлки ул безнең якның кияүе дә булган булыр иде, әгәр дә Зәйтүнә белән Тукай арасына берәү килеп кермәгән булса. Аларның арасын бузганга күрә Зәйтүнә Тукайга кияүгә чыга алмыйча кала. Мин моны соңгы вакытларда гына белдем. Алар үзләрен бер-бирләрен бик нык яратып йөргәннәр икән. Менә туганнарының берсе Зәйтүнәнең Тукайга кияүгә чыгуын теләмәгәнгә күрә, араларын буздырып, шуңа күрә алар кушала алмыйча кала. Ул яктан да миңа якын. Тукай шигырьләрен без үзегез беләсез инде кичкенәдән, бала чактан сөйләп тә, җырлап та йөрдек. Безнең өчен Тукай иң бөек шәхес һәм без табына торган, бигрәк тә шагыйрьләр табына торган бөек шагыйрь дә ул. Шагыйрьнең 120 еллыгына багышлап язган шигыремнән бер өлешен укып китмәкче булам. Ул бик озын, кыскартып укыйм мин аны. Бу дөньяда белмәгәннәр юктыр, бөеклеген мәшһүр Тукайның. Әйтер сүзем бу турыда түгел, шигыремдә йөрәк әрнүемне белдерим дип, акрын-акрын аның үлеменә китерүче байтак сәбәпләрнең кайберсенә килеп тукталдым. Акылларга сыймас уйлап баксаң, шул ятимне кайсы ныграк баскан, рәнҗетүме, әллә каргышмы, әллә Худам шыксыз дөньялыктан дахи булып китсен өчен аңа бирде микән ашы язмышны. Йөрәгенә яткан мең җәрәхәт көтмәгәндә әтиләре үлеп, әнисеннән кинәт аерылгач, идәнендә калып чит бер ятта, üzülüp сулкылдаган чакта, канатлары сынып кайрылгач, бәлки бүген кайтыр диеп, кайтып алыр диеп, тәрәс сайын күз нурларын түгеп, көткән чакта газиз әнкәсен, уйларына теркәп куйгандыр ул, кочагына сыйынып әнкәсенең иң ягымлы сүзен әйтәсен. Үксезлекне йөкләп татыгандыр, карыны ашка суырылып бетеп күз яшьләре тулы бакканда, ишек төптә кертүләрен көтеп, бер кат күлмәк аша суык өтеп, аяклары бызга катканда. Калтыранган нәни кулларында изе калган канлы тасма булып үтеп алган тимер тотканың, күңелендә иблис торды микән, бәгырьләре таштан булды микән, битсен диеп үлем теләп йөргән михрибансыз шушы котканың. Өстәвенә салкын бер иртәдә алып китеп шәһри Казанга, шыңшып яткан бер эт баласыдай сатып җибәргәннәр базарда. Сикәлтәле юлны үткән чакта, каршы җилдә ничек сүнми калган ышаныч һәм өмет учагы, урчык хәтлегенә шул сабыйны, җылытмаган хәтта туганнары, авылының аны үксез күреп үги иткән салкын кочагы. Ни кызганыч,
Борынгыдан күчкән хакыйкать бар. Туң йөрәктән килгән явызлыклар һәр заманда талант иясенең язмышына үтеп кыйнаган. Рәхим шәфкать җирдә күбрәк булса, хезмәте һәм зирәк акылы белән бөеклеккә күтәрелгән Тукай 30-ын да тутырмаган килеш китеп бармас иде дөньядан.